табигать балалары. Нәк менә табигать безнең күңелебезгә көч, рух, матурлык өсти. Нәк менә табигатьтә без үзебезне иркен хис итәбез. Хәзер без менә шушы гүзәл табигать кочагында урнашкан Татарстанның Чистай районы Гаделше авылында. Ә сүзебез бүген шушы авылда яшәп хезмәт итүче халкым турында. Урам тутырып гармон уйнап, җырлап килгән халыкны күреп сокланып, гаҗәпләнеп калдык. Ә бит татар авыллары гомер-гомергә менә шушындый күренешләргә бай булган. Яшьләр кичләрен гармон тартып, урам буйлап йөрергә чыкканнар. Бөтен авыл халкы аларны тыңлап, әкрен генә йокыга талган. Ә кемдер үзгәләнеп хәтер сандыгын актарган. Әйе, авылга бер кайту җитә. Мондагы тормыш сине үз кагыйдәләре белән яшәтә башлый. Яратабыз инде без татар авылларын. Ай, яратабыз. Ә беләсезме, әйдәгез бүген Чистай районы Гаделше авылын кулда гармон уйнатып әйләник. Бу авылның үзенә генә хас матур, бай тарихлы, моң сөючеләрен берләштергән Зәйтүнгөл төркеме бар икән. Алар безне җыр, моң, милли ризыгыбыз чәк-чәк белән каршы алды. Ә аннары кемнең йортына керсәк тә, без түрдә гармон күрдек. Кемгә күз атсаң, җырлый. Гомумән авыл халкы гөрләп яши дә, ялда итә. Һәм аларны бер кайчан да моң ташламый. Ә моң шишмәсе үз агымын менә шушы авылның ак әбиләреннән алган. Чыгып утырабыз да капка төбенә, бик рәхәтләнеп, элеккегә үткән гомерләребезне сөйләшәбез, җырлашып талабыз, барлык эшкә йөргән вакытларыбызны искә төшерәбез. 5 бала үстердем, 11 оногым, 7 правнучкам. Миннән дә бай кеше юк авылда, Аллага шөкер. Без шул ансамбльне 91 елны башладык. Авылда эштә күп бит. Менә ничек вакыт таптыгыз? Авыл эшендә эшләдек. Безнең эшләгәннәр бик күп булды инде. Бәрәңге, чөгендер, сортировкалар бик без күтәреп эшләдек бөтенесен. Йырлап, биеп, мәш килеп йөрдек инде. 5 бала үстердем, 4 малаем, 4 килнем, 8 оныкчыгым. Без бу ансамбльгә әнием, мин һәм Тәнзилә исемле сеңелем өчәү йөрибез. Әле тагын укытучы сеңелем дә бар. Менә 4 булдык, ул да килеп кушылды. Бик зур рәхмәт сезгә. Biz 83 yaşında, 84 yaşındaki əbilərine şula kilib ihtiram itkəniniz üçün. Biz indi hazır özümüzün istafetini Zeytungül ansamblın yaşlarga tapşırabız. Әлеге ансамбльнең максаты әби бабайларыбызның матур традицияләрен дәвам иттереп, гөреф гадәтләребезне югалтмыйча, халкыбызның милли йолаларын сәхнәләрдән торып, үсеп килүче яшь буынга җиткерү. Һәм бәйрәмнәрне сәхнәдә генә түгел, менә урам бәйрәмнәре белән бәйләп, урамда үзеңне ничек тоту, гөреф гадәтләрен күрсәтү. Безнең авылыбыз динле авыл. Аларның динле булуы безнең әби бабайларыбызның безгә дөрес тәрбия бирүеннән күрәм мин. Балаларыбыз, оныкларыбыз хәзер мәчеткә йөри. Мин шунысына бик шатланам. Үзебезнең хәзрәтебезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәм бөтен авыл исеменнән. Әйе, татар авылының күрке аның мәчете. Азан тавышына авылның үткәне, бүгенгесе, киләчәге кушыла. Аның диварлары авыл тарихын саклый. Ул халкыбызның йөзе. Һәр җомга безнең инде җәмәгатебез шушы авыл халкы инде 20-30 кеше җыелып намазлар, җомга намазлары укып һәм бергә ошбу ел сайын Шәриф Рамазан айларында ифтар мәҗлесләрендә бергә шушы бәйрәмнәрне күтәреп гамәл гыйбадәт кылырга тырышабыз. Безнең инде авылыбыз күптәнге, аның инде 3 гасырлык тарихы. Шуның өчен әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин безнең бабаларыбыз ошбу авылыбызның нигезендә 2 мәчет булган.
Безнең инде Зия мулла хәзрәтләре инде шушы хезмәтне күтәргән. Тарихчыларның Татарстан мәчетләренең тарихын китабы бар безнең библиотекада. Шунда язылган Гадәш авылында беренче мәчет 1715 елда ачылган. Әлекеге мәчет без инде безнең мәктәп урыны иде. Әлекеге мәчетебез. Ул дуа кыла торган урын, буларга истәлекле бер урын булып тора. Әлхәмдүлилләх, шушы форсаттан инде менә файдаланып, бер-беребезне аңлап, бер-беребезне кадер-хөрмәт итеп, кешелек сыйфатын югалтмыйча Аллаһ Субханаһу ва Тәала каршында хәйр рәхмәт дәрәҗәләренә ирешергә насыйп булса инде. Гадәшә дигән авыл бар, сөйкемле кешеләре. Күңелләрендә изгелек, гөрләп бара эшләре. Эй Гадәшәм, Гадәшәм, яратып син Гадәшәм, уңган булган халкың белән мәңге-мәңге син яшә. Ходай кайбер кешеләргә торган җиренә булган мәхәббәтен шигъри юллар белән әйтә алу сәләтен биргән. Мин бит тубылгыныкы мин. İlkom indi Tubulgıdan kilyendir indi o. Avulumuz bitti bizning. 88 yılda taralı bitti. Bir kişisiyle kalmayacak. Mene şu avul bitkeç men şiirler yaza başladım indi. Bik güçlü tesir ettiğinde olmuyor. Роза хисле, көчле, таләпчән, гаилә учагына нурын өстәп, сүндерми яши торган зур йөрәкле кеше. Бәхетле ул. Бәхетле булыр için en birinci ailede sabırlık kирәк инде. En birinci sıfat sabırlık. Şu sabırlıkны Аллаһ Тәгалә миңа үлчәмичә биргән. Әйе, ул сабыр булмаса, гаилә хуҗасы улы белән әнә шундый зур хезмәткә алыныр иделәрме? Гаилә үрнәге булмаса, бөтен авыл малайлары хәзер инде зур кешеләр булып та, Сәүбән абый өйрәткән эшләрен искә алыр иделәрме? Тырыш халык безнең авылда. Кирәк каранда да. Чиста культурный. Ана бер тотынның эшләре кирәк. Эшләп күрсәтергә кирәк була. Гомергә җирлек кеше ач күрмәгән. Biz 8'e 4 appa benim, 3 abi. En küçük aslım, tepçi giyindi. Siz demek nigizini saklap kaldınız. Da, şimdi vadet bir olacağında. Küçükne bala yurtta kalır. İşler kalındı. Бүген аларның улы да гаиләсе белән авылда яши. Йорт җиткергәннәр, җир эшен яратып башкаралар. Bu işini әтиләр башлап җибәрделәр 92 елны. Мен үзем 2004 кайттым инде. Безнең тип эшебез суганарлык үстерү. Шулай бәрәңге үстәбез, кәбестә һәм будай арпа. Баштагы елларда 30 гектар гына иде, менә әкертеңне арттыра барабыз инде. Күбесенчә үзебез эшләбез инде. Шулай авыл кешеләрен тоже җәлеп итәбез. Без Татарстанның Чистай районы Гаделшә авылында. Тапшыру башында ук бу авылны гармун тавышы белән әйләнергә сүз куешкан идек. Әйдәгез, дәвам итик. Гаделшә авылының искиткеч матур менә шушындый әй егетләр дигән ансамбле да бар. Ансамбльнең исеме җисеменә туры килә билгеле. Менә әйтәләр рәхим итеп Шыңгыз, ничә яшьтән йөри башладың? Ни өчен нәкъ менә син кулыңа гармун алдың? Безне беренче 6-7 яшьтән баштан әти өйрәтте гармунда уйнарга. Аннары инде 1нче класска кергәч, Чистай мәктәбенә, музыка мәктәбенә укырга йөртте. Мин фортепианога укыдым. Шуңа күрә аккордеонда уйнарга тоже җиңел, шуңа күрә күчтем. Авылның һәр йорты, тыкрыгы, урамы, агачлары һәммәсе кадерле. Нәкъ менә туган авылыңна сиңа көч, дәрт, рух бирә аладыр. Нәкъ менә үзенең туган авылында гына кеше бәхетле булып яши аладыр. Мин бу җирлектә туган кеше инде. Монда туып үстем. Бу Гаделшә авылында укыдым. Безнең җирлектә 3 авыл керә. Гаделшә авылы, Дүртиле һәм Чириле Шунтал авыллары. Бу авылларда 850 кеше яши.
Avul halkımında bik tırış kalık bu. Bizde mında korkup kalatıran kişiler tügel. Onlar üzleri işli başladılar. Hazır üskinin üzün kür diyen ettim var betini. Bu bizim halka bik doğru kelip tura. Halk tırlık asırı. Bugünkü sikinde bir gayla filmimiz var. Anasın 8 KFK bizde. Bu yıl mene jirlerin KFK'ga birleştiler halk. 1600 hektar jerini bu pay jirlerin halk özü işkertip çeçti. Tırlı yaktan korasan da avul yaşı avul girli, onun medeniyeti de işli, mektep de işli, filtre punktlar da işli. 8 kibitkine bizim avul jirliginde частный kibitler halkka tavu arken körüş kerakları avul jirliginde yaşayıcı halk, alar geroylar. Mana öz kişileri bile yaşayıp yatuvchilar, özlerinin turmushlarini bildiruvchilar. Alar birdam, alar diniy. Bek zo'r rahmat aytasim keladi bu jirlikda yashash 4 yil avul xalqini, G'o'zash avulini mana shu birga bo'lib, tatuv bo'lib yashasak, avullar bizning yashar alatasi. Avulda tinch, чиста, tertib. Allohga shukr etib turamiz. Alloh Taala berib turadi. Гаделше улы җирлегенең 3 авылында да халык зарланмый. Аларның моңа вакытлары да юк. Әнә Дүртөйле авылында яшьләр шәһәрдән кайтып хезмәт итәләр. Динар Галимов шундыйлардан. Авыл үсә, агач эшенә ихтыяҗ арта. Агачны ташыйбыз Ижевскийдан ерактан. Әйләнеп кайтуы 1000 километр. Кругляк түгәрәк агачны алып кайтабыз. Монда үзләштерәбез инде. Агач яхшы, качественный. Мингел зимний агач кына ташыйм, кырт алмыйда и уйнамыйда. Бура белән бер 5 ел инде мин шуның белән шөгыльләнәм. Мин аны үзем уйлап чыгардым. Һәр кем үзенекен мактый дип әйтәсем килмәй. Ну, бу яхшы дияргә кирәк. Бу яхшырак. Да. Малаемны шунда авылда калдырасым килә минем, бөтен ниятем шул. Да. Калам димисең? Калам ди Алла теләсә. Калам дип уйлыйм, чөнки әти теле Монда алда да рахат. Хәзер күбесенчә шәһәрдән авылга күчә баралар. Бүгенге көндә G'o'zash авылы тулы канлы тормыш белән яши икән. Мин инде бу эшне 80нче елларда Тукай колхозы башкарган яшьләрне авылда калдыру буенча эшләгән эшләреннән күрәмен. 12 группа, тана группасы булдырдык. 85 елда Трикотаж фабрикасының филиалын ачтык. Тагын анда 10га якын эш урыны булдырдык. Калган егетләргә 6 МТЗ тракторы сатып алдык. Һәм аларга эш урыннары булдырдык. Һәм шулай алар авылда эшләп киттеләр һәм авылның киләчәген булдырдылар. Әйе, бүген Гаделше авылы гөрләп яши, матур, тату гаиләләре күп, һәм алар безне урам буйлап гармун белән озатып баралар. Бик күңелле. Бу нинди ки булды? Сөйләгез. Урам кейинди, яшьләр кие. Ул шушы якныкы гынамы? Әйе. Бөтен дөньяда яшәүче татарларга нинди теләкләр теләдегез? Безнең кебек шатлыклы, бәхетле булып яшәсеннәр. Без бик шатлыклы, бәхетле булып яшәйбез, Аллага шөкер. Кунакларны сый-хөрмәт белән каршы алу татар халкының канында. Ә менә Татарстанның Чистай районы Гаделше авылында нинди ризыкларны яратып әзерлиләр соң? Безнең авылда тавык тутыру. Иң беренче без менә тавыкны йолкабыз һәм арткы ирешен тегәбез. Менә теге бетергәстән инде без хәзер аның авызына моны ипләп кенә калак очы белән, тире белән ит арасын айырабыз. Менә шулай итеп утыртып куям да, өреп карыйм инде менә шулай итеп. Хәзер инде тавыгыбыз әзер тутырырга. Без инде хәзер менә күкәйләрне тотабыз. Берәм-берәм. Бүген тутырабыз инде 20 йомырка белән. Хәзер инде мин бу йомыркага әзгенә тоз, әзгенә бурыч, һәм инде әзгенә тәмле булсын өчен каймак салам инде, сыер майы. Шул 20 йомыркага 2 стаканнан артыграк сөтне салып, бутыймын. Тавыкны тотып торсагыз, шулай бик әйбәт булыр, менә рәхмәт. Хәзер инде мин менә шулай тотып, аны менә шулай салабыз, тавык içine эчлеген. Ой, тавык тазара. Хәзер мин тотып торам. Менә хәзер шул минем җебем әзер. Әкрен генә менә шулай иттереп, бәйләп куябыз без аны матур иттереп.
Йомыркасы агып чыккасын. Матур булды тавыгыбыз, субханалла. Менә шулай иттереп төрәбез без аны хәзер. Шулпага салабыз, менә шулай иттереп. Бер 10 минут үткәчтем, әкрен генә икенче ягын әйләндереп куябыз. Чөнки ул тигез пешергә тиеш. Һәм тагын бер 10 минут үткәчтен икенче ягын әйләндерәбез инде. Картырак тавыклар инде 2 сәгать пешә, әкрен генә утта. Яшерәк чыбый тавыклар, чыбиләр инде алар 1 сәгать 45-50 минутта пешеп җитәләр. Менә тавыгыбыз әзер булды, балалар. Исәнлек белән, тигезлек белән, мул табыннарда, шулай һәр вакытта да ризыклы булып, менә шундый матур гаилә булып яшәргә насыйп булсын илаһи Раббым Аллакаем. Бәхет өчен күп кирәкми. Үз җиреңдә, туган йортыңда яраткан эшең белән яшәсәң, шул да җитә. Нәкъ менә Саттаровлар гаиләсе кебек. Без 5 бала үстегендә, мин типчек бала булгач инде әти белән әнинең нигезенә кайтып эшләргә карар кылдым. Олда яшәр өчен бөтен һөнәрдә кирәк. Тирлекчелекне белергә дә кирәк, игенчелекне белергә дә кирәк. Сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Без тирләрдә асрыйбыз инде, тавыкларда тотабыз, бик күп умырта белән кайныбыз, бик күп бала алабыз. Бүгенге секендә 50 баш умыртабыз бар, Аллага шөкер. 40 гектар җиребез бар, арпа, бодай үстерәбез. Алар үзләре 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Туганнарыбыз күп бәйрәмнәрдә 40-50 кеше кайта. Төп йорт бит диләр Саттаровлар. Без бик бәхетле бүгенге секендә, Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ. Эш белән яшәсәң бик кызык. Эшсез торганыбыз юк. Бу авылның үз йөзе һәм ул бизәкләргә бай. Юк, табигать бизәкләренә генә түгел. Монда гади күңел бизәкләре гаҗәпләндерә. Алар күзне дә, җанны да ял иттерергә сәләтле шул. Кечкенәдән уйнарга уйныйсым килде. Әтинең тальян гармоны бар иде. Шуны алайдым да уйнайдым. Бик яратамын. Теге минем үзем 4 бала, улым да уйнай. Менә хәзер кулыгыздан инде гармон. Улым Илгиз Ивановадан алып кайтты, прямой ясатып, үзенә дә миңа да. Көн сайын кояш чыкканын, салмак кына җил исеп көн башланганын, киң кырларда үләннәргә төшкән чык тамчысын, гаҗәеп тынлыкны бизәп сайраган кошларны, бик сак карлыгачның балалар үстергәнен, зәп-зәңгәр һавадагы ап-ак болытлар агышын һәм башка бик күп гүзәл күренешләрне без фәкать авылда гына күзәтә алабыз. Авыл табигате төсләргә, бизәкләргә бик бай, аны таный белергә генә кирәк. Ой, гүзәл табигат. Нәкъ менә табигаттан без шушы матур бизәкләрне эшләр өчен көч, рух алабыз. Һәм ул безнең татар авылларына хас. Су тормыш чыганагы. Авылның һәр хуҗалыгында диярлек куелар бар. Әгәр дә инде ул менә шушлай матур иттереп бизәлгән дә булса, билгеле инде күңелгә бигрәк тә ята. Бүген без Хисматуллиннар гаиләсендә кунакта. Бу тормышның бу дәрәҗәгә җитүе 60-70 еллар арасында безнең менә бу матур ызба урынында салган, әнинең азапланып салган өендә картлар качып намаз укыдылар ул ел. Алар килгәндә мин шуның озын пычак белән кырып аппак иттереп идәннәрен юып куяйдым. Алар безгә бик дуа кылып, теләк теләп китәләр иде. Безнең абыебыз бар иде, әтинең әнисе. Бөтен урам анарга мәрхәмәтле, ул бөтенесе анарга килеп киңәш сорыйлар иде. Ул аларга дуа кыла иде. Рәхмәт, әни бик карап тәрбияләгән. Бөтен булган оннарын, майларын җыештырып, баштан әбине ашата иде. Анардан калса ярар иде дип, күмәчне аннан соңра безгә эләгә иде. Менә шундый, әлхәмдүлиллаһ, шундый авыр елларда үстек.
Apa bilen ikev. Anları enini taşırıp gidesi kilmedi. Әйе, ак әбисе, әнисенең хәер фатихасы белән алар шушы нигездә гомерләрен дәвам итәләр. Хатыны Роза апа белән 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. İlahi, min bu dünyada bik bәхетле, әни шул бәхетне мин бу дөнья җир йөзендәге барча әниләргә дә шул бәхетне генә телим. Бары тик әби бабаларның дугалары белән балалар Аллаһка шөкер тәртипле искиткеч әйтеп бетермәслек, горурлык. Мин даже аларның грамоталарында биргән алган эшләп алган грамоталарында шушыларына биргән грамоталарында внукларның да, внучкаларның да, балаларның да синага элеп куям. Ул аны әйтеп аңлатып булмый, ул горурлыкны. Аларга мең рәхмәт, мең Аллаһ Тәгаләгә иң беренче рәхмәт, балаларга, внукларга, Аллаһка шөкер, әтиәниләрен тыңлап, менә хезмәт ярату юлынан киттеләр, Аллаһка шөкер. Хезмәт яратса, кеше бәхетле була. Шул чәчәк кебек матур яшәсеннәр, Илаһи Раббым, малакаем, бәхетле булсыннар. Картайган көнне шул сибизәкләргә, внукларга, балаларга карап, сакланып, аларның грамоталарын укып, башларына элеп, матур иттереп, шулай әнисе белән шулай матурлыгын яшәп ятабыз, әлхәмдүлиллаһ. Билгеле бу гүзәллекне тудырыр өчен шушы нигездә туарга, шушы авыл һавасын суларга, аның халкы белән аралашырга, гомумән тормышка башкачарак карарга кирәктер. Фәкать күркәм, матур күңелле кеше генә әлеге гүзәллекне тудыра аладыр. Матур итеп яшик. Шын мәгънәсендә бик матур һөнәргә өйрәткәнсез балаларыгызны. Һәм ул һөнәр дәвам итә. Үзегез каян алдыгыз бу һөнәрне? Мин үзем 4-нче класста укыганда безнең авылга килгән иделәр әкият шәһәрче ясарга шундый осталар. Әти-әни шушы осталарга мине өйрәнчек иттереп, берничә айга йөритеп алдылар шул вакытта. Шул вакытка менә мин шушы һөнәргә гашык булдым. Шул вакытта инде әни дә мине матурлыкны бик күрә белә торган, бик чәчәкләр ярата торган кеше, геннан да килгәндер инде. Һәм менә шушы эш белән шунда шөгыльләнә башладым. Шуннан соң безнең бик кул остасы, хезмәт укытучысы, бик ихтирамга лаеклы Сөйбән абый безне эшкә өйрәтте. Хәзер менә семья белән хәтта безнең менә туганнар да килгәли, аларның балалары белән кемдер кисә, кемдер рәсемен ясый, кемдер буй, кемдер шомарта, менә шулай күңелле генә яшәп ятабыз, Аллаһка шөкер. Үзебезнең 3 бала, 2 кызыбыз һәм 1 малайыбыз бар. Матур гына менә иң беренче аларга өйрәттем. Хәзер инде менә двоюродный энекәш-сеңелкәшләрнең балалары да килеп шушы сәкенәгә өйрәнәләр. Беренче этап инде ул безнең әти узорларны тезеп, баштан компьютерный программаларда ясый инде. Авырмы бу хезмәт? Иң авырыдыр инде ул тиге дизайнны прорабатывать итәргә, аннары шуларны. Рәсеменә, әйме? Әйе. Һәм аннары инде аны шулай иттереп чыгарып күчерергә. Мин кисү белән генә әйтәм. Әлбәттә инде һәрбер һөнәрче янына килеп басуга шул эшне минем дә ясап карыйсы, эшләп карыйсы килә. Менә Марат, менә мин булдыра алачакмынмы әлеге хезмәтне? Эшли аламмы мин моны? Ничек тә булса да эшли аласың да, аны кисергә бик авыр түгел. Миңа калса һәрбер һөнәрнең үз устасы. Менә бу һөнәрнең усталары әлеге гаиләдә яши. Ни өчен алындың син бу эшкә? Миңа әти бер тапкыр кисеп башлаган иде. Мин бик курккан иде баштан, мощный дип. Аннары кисә башлагач, мине әти өйрәтте. Һәм миңа ошады бу. Менә минем апам бар, Камилә исемле, һәм без аның белән бергә эшләргә яратабыз, чөнки ул тизрәк тә күңеллерәк тә була. Матурлык бүләк итә торган эш. Үзе кешеләргә дә, кисүчеләргә дә һәм сатып алучыларга да. Битте хәер буебыз.
хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге бизәкләрне буяуның да үз сире бар икән. Иң беренче, менә бүтән эшләнгән эшләрне кат-кат өеп куялар. Һәм инде ул буяганда дөресрәк булады, чөнки өстәгесен эшләгәндә аның астагыларына тамып, буявы сиңә бара. Буявы инде нәкъ менә шушы агач өчен махсус буяу 2 тапкыр буяла һәм ул бик озакка җитә һәм бик чыдамлы була. Менә шундый милли бизәкләргә, бай йортларга кергәндә үзеңне әкияти дөньяда итеп хис итәсең. Милләтен сөйгән һәр кем бу эшкә, бу гамәлгә битараф кала алмыйдыр. Халкыма гомумән битарафлык хас түгел. Ул бүген киләчәкне бизәп яши белә. Рәхмәт сиңа, халкым.